Нәрсәйтәс киләдер. Аллаһ шөкер, Аллаһ Тәала Коръанны саклады үзгәрүдән. Һәм Аллаһ шөкер, Коръан гарәпчә бар. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи кем Коръанның бер хәрефен укыса, аңа савап бирелер. Бер савап 10 савапка тиң булыр дип. Һәм монда бик мөһим әйбер. Гарәпчә укысаң, һәр бер хәреф өчен 10 савап бирелә. Аңлыйсыңмы син, аңламыйсыңмы, барыбер 10 савап бирәләр. Аңлап укыйсың, бәлки күбрәк бирелә, 700-га кадәр мөгезләргә мөмкин. Һәм монда мөһим нәрсә, мөһим әйбер. Менә күршеләребезнең мисалында күрәбез. Аллаһ Тәаланың изге китабын тәрҗемә иткәннән соң әллә нәрсәләр килеп чыгу бар. Шуңа күрә Коръан дип, Коръан гарәпчә генә аталачак. Әгәр дә ул тәрҗемә ителсә, бу тәфсир дип кенә атала, ул Коръан түгел. Аның һәр бер хәрефче укылган өчен инде савап бирелми, белем алган өчен генә бирелә. Файдалы фикер алдың, молодец, савап. Юк икән, вакытың бушка узды диярлек әйтергә була. Әмма Коръанны гарәпчә укысак, шунда гына савап бирелә. Чөнки һәр тәрҗемәче үзенең аңлавын гына безгә күчереп бирә. Дөрес аңладымы ул, дөрес түгелме? Опять-таки Аллаһ белән очрашып, булмый нитәргә, откорректировать. Карале, менә монда дөрес түгел икән дип, менә монда дөресләй дип әйтә алмый бит. Гарәпчәсендә безгә Аллаһ Тәаланы иңдергән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи безгә гарантия бирә. Аллаһ Тәаланың үзе биргән, үзе әйткән. Нәрсә аңла әйтәсе килгәнен инде гарәпчә белгән кешеләр аңлата ала. Әмма тәрҗемәнең, һәм дә без беләбез, күрәбез, урысча булса да, татарча булса да, әллә ни тәрҗемәләр бар. Бик каты бер-берсеннән аерылып тора. Шуңа күрә кая гарантия кем дөрес икән? Шуңа күрә изге китап асыл телдә генә кала. И под конец хотел бы такую маленькую рекламу сделать арабскому языку. Все-таки святая книга остается святой, ее святость, ее чистота остается на языке оригинале. Поэтому чтением Корана мы называем только чтение арабского оригинала, на арабском языке. Понимаете вы, не понимаете, это дело десятое. Если мы читаем по-арабски Коран, нам уже гарантия дана. За каждую букву начисляется один савап. Один савап равняется 10. Побуквенно тарификация идет, побуквенно. Там где-то по минутам тарифицируют в сотовых связях, да? А у нас тут побуквенно прямо дается. А вот если мы перевод читаем, а перевод уже Кораном назвать нельзя. Перевод это будет только тафсир. Это личное, субъективное, не объективное, а субъективное понимание какого-то переводчика. В меру своей испорченности он вот так понял. Его жизненный опыт вот так ему подсказал, что это здесь так имеется. Но откорректировать, сверить с хозяином слов, с Аллахом, у него уже нет возможности. Все, пророчество закончилось, связи нет с Аллахом. Что имеем, то имеем. Поэтому вот на примере некоторых святых книг мы видим при переводе, что может случиться. При переводе могут случиться разные вещи, и уже исправить очень тяжело бывает. Тяжело бывает, и последствия очень далеко идущие получаются. Поэтому, альхамдулилля, Аллах Та'аля сохранил Коран как есть, на языке оригинале. Кстати, благодаря Корану наш арабский язык до сих пор живой, а так давно бы уже ушел бы в историю, стал бы мертвым языком. Но благодаря Корану он жив, и благодаря арабскому языку мы можем прикоснуться к слову Аллаха и заработать на этом савап, если даже не понимаем. Поэтому учите арабский язык или хотя бы алфавит и савап зарабатывайте. Альхамдулилля. Альхамдулилля, вассалату вассаламу набийна Мухаммад ва ала алихи ва сахбихи аджмаин. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад ва ала али Мухаммад би'адади ман қа'ада ва қам. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад ва ала али Мухаммад би'адади ман صلى وصام. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.